Qozonda boslab chiqqan tarixiy shigonaklарға qaraganda Qosim xonligi Aka елгасы boyunda 1450 yillarda Мәскәүнең buyuk kinazi Vasiliy II tarafından bölüp berilgan bileme җирләрендә оештырыла. Qosim xonligындагы әлеге таш мәчет төгәлрәге манарасы 1467 елда төзелә. 1467 елны үзе хан Касим төзеткән. Монда яшәгән татарлар Касим татарлары. Шушы мәчет белән кулланган Петр I zamanına xatlik. Onda yapkanlar onu. Мәчет тарихы һәм мондагы татарлар язмышы белән кызыксынып Илдар Бекуев бик күп архивларда утыра һәм Екатерина, ягъни Әби патша тарафыннан мәчет төзергә рөхсәт бирүче указны эзләп таба. Рекомендую в исполнении оного города Касимова татарам ту мечеть строить, позволить и препятствий в том им не чинить. Бурынгы татар шәһәре булган Касимда дистәләгән ширкәүләр арасында безнең татарның тарихын, бабаларыбызның һәм безнең ханнарыбызның рухын саклаган мәчет әле бүгенгесенә кадәр тулысы белән мөселманнарга кайтарып бирелмәгән. Хәзерге көндә биредә Крайны Ирәнү музее эшләп килә. Шунсы сөйнечле, соңгы вакытта моннан 550 ел элек төзелгән мәчет манарасыннан азан тавышлары да ишетелә башлаган. Аллаһу акбар, Мәчет янәшәсендә генә тагын бер тарихи урын бар. Аны биредә Мавзолей дип йөртәләр. Менә монда 1555 елны Шах Али күмелә. Монда бер күмеле җир бар, аның исеме юк. Риваятлар буенча монда безнең Сөембикә ханбикәбез күмелгән. Косим шәһәрендәге архивта сакланып калган документларга караганда, әлеге төрбәдә хан Шах Галинең бөтен гаилә әгъзалары да күмелгән. Барлыгы 11 кеше. Ул бүгенгә кадәр бәлки сакланып та калмаган булыр иде. Бу еллар дәвамында дәүләт тарафыннан сакланып калган объектларның берсе. Шушы урамда 19 гасырда татар сәүдәгәре Костров үз йорты белән янәшәдә генә төзеткән мәдрәсә бинасында урнашкан. Кан кардәшләребез аны кайтарып ала алганнар. Бүген аның эчендә ремонт эшләре бара. Кайчандыр биредә укыган кайбер шук шәкертләрнең кадак белән кырып язылган исемнәре мәдрәсәнең әле нигез ташларында саклана. Хасан, вот здесь вот Хусейн должно быть. Тут еще какие-то имена. Здесь вот Шакир есть, это 3 точки. Косим шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез борынгы тарихыбызны гына түгел, әби бабаларыбызның рухында саклаучы тарихи шәһәрдә бүген Сөембикә ханбикәгә һәйкәл кую теләге белән яши. Һәйкәлне Петербург шәһәреннән танылган скульптор Венера Абдуллина эшләячәк. Аның эскизлары әзердә инде. Борынгы Косим ханлыгыннан Рамис Сафин, Әхмәт Бедарисов, Яңа гасыр каналы.